Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Район башлыгының туры эфиры балаларны беренче сыйныфка кабул итүгә багышланды. Яңарыш фәнни-гамәли конференциясе Бөгелмә укучыларын берләштерә. Азнакайда авыл хуҗалыгы ярминкәләре эшли башлады. Әлмәттә Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре узак еллар район башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары, район ветераннар советы рәисе булып эшләгән Василий Самойлов истәлегенә мемориаль такта ачылды. Ул калабызның 2нче балалар музыка мәктәбенә әйләнде. Тантанада район җитәкчелеге Татнефть, СМП нефтегаз компанияләре, ветераннар советы вәкилләре, Василий Ивановичның хезмәттәшләре, укучылары, дуслары һәм гаиләсе катнашты. Василий Самойлов 2нче музыка мәктәбе белән 20 ел җитәкчелек итә. Район башлыгы урынбасары булып эшләгән дәвердә ул халык белән турыдан-туры эшли торган өлкә өчен җавап бирә. Василий Иванович 2021 елның ноябрендә 70 яшендә вафат булды. Әлмәт мәктәпләрендә балаларны беренче сыйныфка кабул итү процедурасы һәм чыгарылыш имтиханнары ничек узачагы билгеле булды. Әлеге темага бәйле сорауларны район башлыгы Тимур Нагуманов туры эфиры барышында кузгатты. Моннан тыш ул башка мөһим темаларга да тукталды. Толырак мәгълүмат Ләйсән Галиевадан. Россия Федерациясы хөкүмәте карарына ярышлы рәвештә җылыту сезонының тәмамлануы уртача тәүлек температурасы белән билгеләнә. Көнлек уртача температура 5 тәүлек дәвамында 8 градустан түбән булмаска тиеш. В некоторых домах есть возможность управлять индивидуальными тепловыми пунктами. Также понятно, что все городские котельные сегодня должны работать на минимум. Эту работу мы тоже организуем. И как только в течение 5 суток у нас будет уже среднесуточная температура не ниже 8 градусов, будет принято решение об остановке отопительного сезона. 1 апрельдән Татарстанда санитар-экологик 2 айлык старт ала. Әлмәттә гомум шәһәр өмәсе 15 апрельгә билгеләнгән. Март һәм апрель район аграрийлары өчен дә кайнар вакыт. Район хуҗалыкларында техниканы язгы кыр эшләренә әзерләп бара. 27 мартка тракторлар 98% ремонтланган. Көзге кертүне исәпкә алып, 1 гектар чәчү мәйданында 42 килограмм минераль ашлама тупланган. Көзге культураларга ашлама тагында күбрәк кертелеп, һәр гектарына 53,8 килограмм тәшкил иткән. Думаю, что первые работы по весенне полевого характера у нас на полях начнутся уже 15 апреля. И, конечно же, мы очень четко следим за готовностью наших сельхозников и желаем им отсеяться в максимально короткие сроки с наилучшим качеством для того, чтобы, как известно, ранний сев – это всегда залог хорошего, достойного урожая. Эфир барышында киләсе уку елына кагылышлы мәсьәләләр дә күтәрелде. Башлыкка Әлмәт районы мәгариф идарәсе башлыгы Ирина Павловская кушылды. Уку йортлары 30 марттан 30 июньгә кадәр мәктәпкә беркетелгән территориядә яшәүче балаларның документларын кабул итә башлый. Әгәр сезне ниндидер сәбәпләр белән теркәлү урыны буенча якындагы мәктәп канәгатьләндермәсә һәм балагыз өчен башка райондагы уку йортын белешеп куйсагыз, ул чагында 6 июльгә кадәр көтәргә туры киләчәк, диде ул. Может подать электронно на сайте госуслуг, может принести нарочно, может подать через почту с уведомлением. Уку елы ахыры якынлаша, димәк имтиханнарда. Бердәм дәүләт имтиханнары турында шулай ук мәгълүмат бирелде. Дети уже выбрали экзамены, они определились, что будут сдавать, и базы закрыты. 11 классы у нас сдают в обязательном порядке русский язык и математику, и предметы по выбору, те предметы, которые детям нужны. А 9 классы также сдают русский язык и математику в обязательном порядке. И 2 предмета по выбору, здесь уже не больше, не меньше, 2 предмета по выбору. Быел 9-нчы сыйныф имтиханнары буенча үзгәрешләр бар. Һәр эш имтихан кабул итү пунктында сканерланачак һәм махсус канал аша тикшерүгә җибәреләчәк. Бөгелмәдә мәктәп укучыларының яңарыш фәнни-гамәли конференциясе булып узды. Быел чараны 6-нчы мәктәптә оештырдылар. Әлеге проектта шәһәр һәм районның 400-дән артык укучысы катнашкан. Айгөл Шәрәфиева тулырак сөйләр. 6-нчы мәктәп шау-гөр килеп тора. Биредә яңарыш фәнни-гамәли конференциясе уза. Шәһәр һәм район мәктәпләренең берсе дә бу вакыйгадан читтә калмаган. Укучылар, педагоглар һәм фәнни җитәкчеләр белән бергә үзләренең проект һәм тикшеренү эшләрен тәкъдим итәргә әзерләнгән. Бүген безнең 6-нчы мәктәптә
фәнни гамәли яңарыш конференциясе. Һәм инде бу конференцияда безнең барлык мәктәпләрдә катнаша. Конференциянең темасы 2 юнәлештә алып барыла. Берсе булса безнең укытучылар һәм остазлар елы, икенчесе инде татарларның гореф-гадәтләре, мәдәниятләр елына багышланган темаларны ачыкларга тырышабыз. Сыйныфларда 18 секция эшли. Укучылар тарих һәм туган якны өйрәнү, физика, информатика һәм тормыш иминлеге нигезләре буенча темалар сайлаган. Монда реле төрле механизмнар, супер үткәргечләр белән кызыксынучы кызларны күрергә мөмкин. Ә малайлар исә яңа приборлар уйлап табу белән кызыксына. Туган як, гаилә тарихы белән мавыгучы укучылар да шактый күп быел. Татар Димскәй авылыннан килгән Ләйлә Файзуллина шуларның берсе. Ул гаилә шәҗәрәсен ясаган. Мин бүген үз нәселем турында сөйлим. Мин шәҗәрә ясадым, без шәҗәрә ясадык һәм шәҗәрә турында сөйләячәкмен. Мин бу теманы сайладым, мин чөнки үземнең үткәннәрем турында беләсе килә. Миңа ул бик кызык. Мәгълүматны без туганнар янына барып җыйдык. Безнең авылда кешеләрдән, әбиләрдән сораштык. Библиотекаларга барырга туры килде. Фәнни гамәли конференция нәтиҗәләре буенча җиңүчеләр шунда ук игълан ителде. Кайбер секцияләрдә беренче урыннарны бер түгел, ә берничә проект яулады. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районында язгы авыл хуҗалыгы ярминкәләре старт алды. Анда кооперативлар, крестьян-фермер хуҗалыклары, шулай ук шәхси хуҗалыклар үзләре җитештергән продукцияны тәкъдим иттеләр. Теманы коллегаларыбыз дәвам итә. Көн яңгырлы булуга карамастан, шәһәрнең Шифа сәүдә үзәге мәйданында ярминкә гөрләп узды. Ярминкәдә ит, сөт, ярма, он, яшелчә, бөртекле культуралар, бал һәм башка авыл хуҗалыгы продукциясе тәкъдим ителде. Биредә продукция экологик яктан да чиста, сыйфатлы да. Йөрергә тырышабыз инде. Башкортларны кыналабыз. Үзем башкиренеке. Итләре бик әйбәт. Шуңарга буларга гына киләм. Ознакай халкы ярминкәләргә йөрергә ярата. Азык-төлек белән бергә биредә шулай ук орлык, үсентеләр сайлап алу мөмкинлеге дә бар. Бик тиздән бакча эшләре дә башлана. Һәркем ишегалларын җыештыра, чәчәкләр утырта башлый. Теләүчеләр өчен биредә чәчәк үсентеләре дә тәкъдим ителә. Мирфаяз Гәрәйшин орлыклар һәм чәчәк үсентеләре алып килгән. Чәчәкләр белән күбрәк тормыш иптәшем Фәридә шөгыльләнә, диде ул. Чәчәк үсентеләре белән басымның минем иптәшем Фәридә Фаттаховны шөгыльләнә. Ул пенсияда минем без икебез 10 ел пенсияда инде. Мирфаяз абый чәчәкләрне үстерү буенча да киңәшләр бирде. Иң элек күп поливайтерга ярамый хәзер теманы. Бөтен рассадник поливайтерга күп ярамый. Пока аның җире курып бетмичә поливайтерга ярамый. Чөнки тамыры ширей. Менә шуның аркасында сезнең китмей. Ва основном беренче вакытны опрыскивать кирәк. Просто стен, яфракларына бирә кирәк. И корм, и подкормка, и влага. Монда ярминкәләр алга таба да һәр атнаның шимбә көнендә Азнакайда һәм Актүбә бистәсендә оештырылачак. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Габдрахман авылының Боз сараенда 2010 елгы үсмерләр җыелды. Алар республиканың иң яхшы хоккей уйнаучы командасын ачыклады. 2 көн узган Татарстан беренчелеге финалында Боз хуҗалары беренчелекне яулый алганмы? Җавап безнең сюжетта. 2010 елгы хоккейчылар арасында узучы Татарстан Республикасы беренчелегендә 16 команда катнаша. Аларның 9-ы беренче, 7-се икенче төркемгә карый. Инде Габдрахман авылында республика чемпионы исеме өчен көрәштә 2 ярым финал уза. Акбүре-Лидок матчы казанлылар файдасына 5-1 исәбе белән төгәлләнә. Сейчас отыграли команда Лидок и Акбуре. То есть, по факту, 4 финалиста, которые на протяжении всего сезона бились за выход в эту полуфинальную, финальную часть. Габдрахман авылының Батыр хоккей командасы 1 ел элек Боз сарае ачылгач оеша. Балаларның һәр көн шөгыльләнүе әтиәниләр тренерларның уртак тырышлыгы нәтиҗәсе. Это общекомандная работа, как работников нашего дворца, родителей, тренерского состава. То есть это общекомандная работа. И результат налицо. Беренче көн нәтиҗәләре буенча 2010 елгы хоккейчылар арасында Габдрахман авылының Батыр һәм Казанның Акбүре командалары финалистлар була. Сишәмбе исә 3нче урын һәм җиңүче исеме өчен матчлар уза. 3нче урында Биектау хоккейчылары, Мактаулы 2нче урында Габдрахманның Батыр командасы, Казанның Акбүресе җиңүче.
Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.